Техникумны быйыл 54 укучы тамамлады. Ике егет Риназ Гыйзетдинов, Раил Камалов уку дәврендә аеруча югары нәтиҗәләргә ирешеп, кызыл дипломга лаек булды. Аларга рәхмәт хатлары тапшырылды. Раил Камалов бүген армия сафларында хезмәт итә. Шуңа күрә дипломны аның әнисе Илмира ханым чыгып алды. Тракторист, машинистлар, сварщиклар, поварлар һәрберсе дә бик востребованный профессия бүгенге көндә. Шуңа күрә һичшиксез сез үзегезнең юлыгызны табырсыз дип ышанам. Матур иттереп эшләсәгез, без инде уңышларга ирешсәгез, без соңга сөенерик. Әле генә техникум тамамлаган яшь белгечләрне район оешма предприятиеләрендә көтәләр. Безнең авыл хуҗалыгы направление буенча 2 институтта, берсе ветеринарная академия, икенчесе аграрный институтта целевой направление буенча укыту каралган. Анда инде безнең 11 класс балалары, шулай ук техникум битергән балалар да барала. Бу договор төзегән хуҗалыкка кайтып 3 ел эшләргә тиеш була студент уку битергәннән соң. Районның авыл хуҗалыгы оешмаларына эшкә урнашучыга 150 мең сум күләмендә ярдәм күрсәтелә. Шулай ук ел дәвамында хезмәт хакына 7,5 сум өстәлеп барачак. Техникумнан соң туры армияга киткән егетләр дә кайткач бу мөмкинлектән файдалана ала. Шын күңелдән сәламәтлек һәм әлбәттә инде бу тормышта иң кирәге үз урыныгызны табу. Бәйрәм белән сезне шын күңелдән. Сәхнәдә дипломнар тапшырылган вакытта күркәм күренеш күзәттек. Чыгарылыш студенты Ләйлә Насыйфуллинага йөргән егете Фәннур кияүгә чыгарга тәкъдим ясады. Кыз ризалык бирде. Егет үзе дә шушы техникумны тамамлаган булган, инде армия сафларында хезмәт итеп кайткан. Егетләр һәм кызларыбыз китәләр олы гомергә. Аларга уңышлар, бәхет һәм шатлык телибез. Чыгарылыш студентлар, укытучылар әти-әниләренең үгет насихатларын тыңлады, рәхмәтләрен ишетте. Хәзер матур теләкләргә колак салып, дөрес тормыш юлыгына сайлыйсык була. Лейсан Сабирова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.